Здравствуйте! В эфире Толпар ТВ и Лишевские вести. В студии Алина Хадимуллина. Хайырлы сәгатьтә Толпар ТВ каналында сезне Илеш телерадиокомпаниясе сәламлый. Бүген безнең тапшыруда. Узган атнада районда эш сәфәре белән Башкортстан Республикасының дәүләт җыелышы Корылтай депутаты Олег Калинин булып, шәхси сораулар буенча гражданнарны кабул итте. Югары Яркәйдәге 6-нчы санлы балалар бакчасы капиталь ремонттан соң нәниләр өчен үз ишекләрен ачты. Чыгарылыш сыйныфларда белем алучы укучыларның ата-аналары Бөтен Русия акциясе шикләрендә бердәм дәүләт имтиханын биреп карады. Иң-иңнәр билгеләнде. Ел укытучысы 2019 исемен Түбән Яркәй лицейнан Филүс Зиннатуллин яулады. Илешнең яшь арм спортчылары яңа үрләр яулый. Россия беренчелеге нәтиҗәләре буенча Эльвир Нафиков илнең җыелма командасы составына керде. Шигърият сөючеләр бөтен республика буенча популярлык яулаган Йөрәк сүзе бәйгесендә катнашты. Районның КВН хәрәкәте 10 еллык юбилеен билгеләде. 10-нчы тапкыр иң шаяннар һәм тапкырлар район хакимияте башлыгы кубогына көч сынашты. Шушы көннәрдә районга эш сәфәре белән Башкортстан Республикасы дәүләт җыелышы Корылтай депутаты Олег Калинин килде. Депутат Югары Яркәйдәге Пушкин урамында урнашкан Бердәм Русия сәяси партиясының урындагы җәмәгать кабул итү бүлмәсендә гражданнарны шәхси сораулары буенча кабул итү оештырды. Чарада шулай ук муниципаль район хакимиятенең хезмәт, мәгълүмати аналитик һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы, партияның урындагы бүлекчәсе секретаре Рамил Нуретдинов, партияның район бүлеге башкарма комитеты җитәкчесе Фидус Юсупов катнашты. Борчыган сораулар белән 8 кеше мөрәҗәгать итте. Гражданнарны Аккүз мәктәбенә, Югары Яркәйдәге 1-нче балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбенә, балалар иҗат үзәге биналарына капиталь ремонт үткәрү, җир мәсьәләләре, Орлёнок балалар сәламәтләндерү лагерында яңа корпус һәм чоңгы трассасы төзү, яшьләрне эш урыннары һәм торак белән тәэмин итү кебек һәм башка сораулар кызыксындырды. Депутат тарафыннан гражданнарның мөрәҗәгатьләре җентекләп каралды. Аларның үтәлеше шәхсәнә контрольгә алынды. Шулай ук бу көнне Олег Александрович Андреевка авыл советы авыл биләмәсендә яшәүче халыкны кабул итте. Комфортлы ишек алды республика программасы мәсьәләсе буенча Югары Яркәйдәге күп фатирлы йортларда яшәүчеләр белән очрашты. Әлеге программа буенча район үзәгенең механизаторлар урамы буенча 17-нче, 19-нчы йортлар, коммунистик урамы буенча 11-нче номерлы йорт, Пушкин урамы буенча 5-нче номерлы йорт ишек алларын төзекләндерү, шулай ук Октябрьнең 50 еллыгы урамы буенча урнашкан күп фатирлы йортларның ишек алдында автостоянка территориясын киңәйтү планлаштырыла. Депутат бу көнне район мәдәният йортында оештырылган хәйрия концертында да катнашып чыгыш ясады. Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. Светит солнышко для всех, чтоб звучал веселый смех. В первый же день весны в нашем районе засветило солнышко. После капитального ремонта и объединения верхнеаркиевских детских садов номер 5 и номер 6 распахнул свои двери для маленьких новоселов обновленный и большой детский сад под названием «Солнышко», рассчитанный на 325 мест. Построенные 30 лет назад здания только внешне сохранили свой облик, а изнутри полностью преобразились. Здесь проведен полный ремонт систем водоснабжения, отопления, канализации, заменены окна и двери, сантехника, обновлены полы и перекрашены стены. Заново оснащены и оформлены 2 музыкальных зала, полностью переоборудован пищеблок, созданы 2 дополнительные группы, закуплена мебель, постель, игровое оборудование. Объем всех работ по капитальному ремонту детского сада составил более 33 миллионов рублей.
На торжественном открытии дошкольного учреждения принимали участие заместитель главы администрации района по социальным вопросам Рамиль Хайртдинов и начальник управления образования Гульнара Кашапова. Хочу поблагодарить правительство Республики Башкортостан, Министерство финансов, Министерство образования, администрацию муниципального района Илишевский район за то, что действительно выделили очень большую, огромную сумму. Это более 33 миллионов рублей для того, чтобы мы создали условия для наших ребят. Значит, эта программа, целевая программа, она дается по направлению для создания новых, скажем, ясельных групп в детских садах. Вот такие группы мы создали, то есть увеличили количество на 60 детей. Надеемся, что количество детей в данном детском саду у нас с начала нового учебного года увеличится намного. То есть мы надеемся, что будет под 300 детей у нас. И уникальность хочу еще отметить в том, что с нового года, учебного года, у нас здесь будут открыты новые подготовительные группы. Значит, помимо тех, кто что здесь есть, я думаю, еще мы откроем подготовительную группу. Уникальность будет состояться в том, что здесь дополнительные у нас будут занятия проводиться по иностранным языкам. Значит, дополнительные занятия по ментальной арифметике. Здесь у нас будут работать логопеды, психологи. Также по развитию речи будем углубленно уже работать. В целом по литературному чтению, то есть у нас ребята научатся читать. То есть они будут вполне подготовлены для того, чтобы идти в первый класс. В этот день в музыкальном зале было по-настоящему солнечно и лучисто. От веселых улыбок детей и их родителей безграничную радость выражали и лица сотрудников детского сада. Звучали многочисленные слова искренней благодарности всем тем, кто приложил усилия в это большое дело. Разрешите от имени всех родителей поблагодарить всех участников капитального ремонта. В первую очередь мы хотим поблагодарить главу нашего Илишевского района Ильдара Ишаковича Мустафина, поблагодарить отдел образования, поблагодарить огромный коллектив нашего большого детского сада, нашу заведующую Розалию Равильевну, наших методистов, наших воспитателей, нянечек, поваров, строителей, каждого рабочего. Огромное вам спасибо. Благодаря вам наши дети имеют возможность посещать такой яркий, отремонтированный садик. Наши дети приходят в большие, просторные, светлые, полностью укомплектованные группы, где созданы все условия для их развития, где есть мебель, игрушки, музыкальная аппаратура. Мы все ждали этот день. Для нас это большое событие. Думаю, не только для нас, но и для всего Илишевского района, так как очень много детей посещает этот садик. Не спорим, было трудно. Мы и мебель переносили, и шкафы вытаскивали, и преодолели все трудности. И вот этот день наступил. Наш садик распахнул вновь свои двери, и наших детей встречают наши любимые воспитатели. Огромное вам человеческое спасибо. Дай вам здоровья. Вам спасибо. Сегодня такой знаменательный, такой прекрасный день. День второго дня рождения нашего детского садика, я могу и так сказать. Спустя 30 лет обновленный, красивый, теплый, уютный наш детский сад начинает новый виток в истории своего развития. От имени нашего большого коллектива, от себя лично, от имени наших родителей, наших замечательных ребятишек, я хочу выразить огромную благодарность администрации нашего района. Начальнику муниципального казенного учреждения управления образования администрации муниципального района Илишевский район Кашаповой Гульнаре Фаруковне. Начальнику отдела дошкольного воспитания муниципального казенного учреждения управления образования Агазулиной Лизе Рафаэловне. Начальнику строительной компании «Де-Арт» Мисягутову Рустам Маратовичу. Начальнику участка капитального ремонта детского сада номер 6 Саяпову Ильгизу Разифовичу.
руководителям, коллективам всех образовательных учреждений нашего района, нашим дорогим родителям и всем работникам, которые приложили очень много сил, свои знания, умения, навыки, приближая этот день для реализации нашей мечты. В центре внимания, конечно же, были сами хозяева, воспитанники детского сада. Они продемонстрировали свои таланты, танцевали, рассказывали стихи, поздравляли свой дорогой детский сад со 2-м днем рождения. У детей веселый взгляд, мамы рады, папа рад. Нам сегодня подарили новый дом, наш детский сад. Правительству республики мы говорим спасибо за то, что в новом садике уютно и красиво. Руководителям района спасибо говорим. За ваше понимание мы вас благодарим. Строительскому спасибо за подарок детворе. В новом доме так красиво, внутри и во дворе. Сияйте улыбки, солнцем согреты, мира и счастья взрослым и детям, здоровья большим и малышам. Приходите в садик к нам. Есть на свете такая страна, где мы песни поем и играем. И чудес она всяких полна, и мы сказки ее называем. И поверьте, что в этой стране мы сильнее становимся втрое. В этой доброй волшебной стране можно стать самым главным героем. Волшебная страна, где куклы оживают, где целый год игра, где дети подрастают. Волшебная страна, со сказкой по соседству. Волшебная страна, что называют детство. Есть на свете такая страна, где любая девчонка принцесса. И страна эта сказок полна, сказок добрых, волшебных, чудесных. И поверьте, что именно там мы становимся лучше и старше. Мы плывем по волшебным волнам, по волнам идут летят всех наших. Волшебная страна, где куклы оживают, где целый год игра, где дети подрастают. Сегодня детский сад посещают более 200 детей. Их воспитание возложено на опытный коллектив, состоящий из 62 работников. Пусть обновленный, просторный, современный садик «Солнышко» станет местом счастливого детства для наших детей. Пусть здесь всегда будет уютно и тепло, и звучит без конца веселый смех малышей. Алина Хадимуллина, Айгуль Малаянова, телерадиокомпания «Илиш». Üçüncü yıl rəttən il күләмендә ата-аналар тарафыннан бердәм дәүләт имтиханы тапшыру көне бөтен Россия акциясы үткәрелә. Әлеге акцияга безнең районда кушылды. Шора югары яркәйдәге 4-нче урта мәктәп базасында үтте. Имтихан математика фәненнән булды. Сынауларны тапшырырга район авылларыннан төрле яшьтәге һәм төрле профессия кешеләре җыелган иде. Барысы да балалары өлкән сыйныфларда укучы әти-әниләр. Әйтергә кирәк, бу сынау авылларының белем дәрәҗәсен тикшерү өчен түгел, әти-әниләрне бердәм дәүләт имтиханы үткәрү процедурасы белән якыннан таныштыру.
Айруча имтихан вакытында балаларның ниләр кичерүен оллар да үзләрендә тоеп карасына дигән максатыннан чыгып оештырыла. Иң беренче ата-аналар мәктәпнең актлар залына җыелды. Алар алдында район мәгариф бүлеге идарәсе начальнигы Гөлнара Кашапова чыгыш ясады. Ул җентекләп бердәм дәүләт имтиханы үтү тәртибе белән таныштырды, киңәшләрен җиткерде. Обязательно здоровое питание должно быть. В рацион включенное, скажем, творог, мясо, фрукты, витамин В, витамин С. То, что необходимо сейчас. Обязательно, если кто посещает, скажем, спортивные секции, да, интересуется спортом, пусть они дальше продолжают, не надо запрещать. Это тоже будет неправильно. Целыми днями сидеть за столом, за книжками, это тоже неправильно. То есть ребята, они занимаются в школе, потом на консультации, потом кто-то посещает, скажем, ресурсный центр, да? То есть ребята устают, это тоже надо понимать. Требовать сверхъестественного, что есть, как говорится, не нужно. Говорить, например, ругать перед экзаменом, смотри, да у меня, если не сдашь на такой-то балл, этого не нужно сделать. Об этом нужно было говорить еще с 1-го, со 2-го класса. То есть сейчас они только могут систематизировать свои полученные знания. Да, если, допустим, они сейчас пишут на 72 балла, можно дотянуть до 80 баллов. Есть еще время. Но уже если ребенок сейчас, как раз, не может пройти порог, и вы требуете, чтобы он написал на 60, на 70 баллов, это нереально. Это вы должны понимать, уважаемые родители. Сейчас вы должны быть не только родителями, вы должны быть для своих детей, прежде всего, другом, подругой. Әти-әниләр өчен имтихан эшлекле уен формасында булса да, алар өчен бердәм дәүләт имтиханы процедураларының барысында үттеләр. Барлык әйберләрен, мобиль телефоннарын ишек янындагы өстәлдә калдырып, металл эзләгеч аша үттеләр. Паспорт белән теркәле үтеп, имтихан узасы бүлмәгә паспорт һәм ручка гына алып керделәр. Әти-әниләр балалар кебек махсус инструктаж үттеләр, имтихан яза торган тиешле бланкларын тутырдылар. Мәгариф идарәсенең белгечләре аларга барысын да аңлатып, юнәлеш биреп тордылар. Имтихан ярты сәгать дәвам итте һәм видео күзәтү астында узды. Әти-әниләргә бердәм дәүләт имтиханында балалар тапшыра торган охшаш 20 бирем тәкъдим ителде. Биремнәр таратылгач, кайбер ата-аналар биремнәргә карап югалып калды. Күпчелеге биремнәрне эшләргә тотынды. Аннары ата-аналары янына балалары ярдәмгә килде һәм бергәләп биремнәрне эшләде. Все было организовано очень хорошо. Мы, конечно, немножко волновались, но потом волнение быстро прошло. Задания оказались не такими уж трудными в итоге, и мы хорошо справились. Хочется выразить огромную благодарность отделу образования за проведение этого мероприятия. Родителям это было очень полезно, да и детям тоже. И думаю, что в будущем наши ребята очень хорошо сдадут единый госэкзамен. Желаю всем удачи, ни пуха, ни пера. Сегодня я тоже участвовала в этой деловой игре для родителей. Экзамен ЕГЭ. Вначале, конечно, было очень волнительно проходить через металлоискатель, но уже зайдя в аудиторию, заполнив бланки, какое-то успокоение уже пришло, когда мы увидели уже, что ничего сложного в этом нет. Я считаю, что волнение надо отбросить, успокоиться. Родители, конечно, переживают больше, чем дети. Дети, они уже намного увереннее себя чувствуют. И считаю, что вполне возможно сдать ЕГЭ, если хорошо подготовиться. Гомумән алганда, һәр кайсы имтихан бүлмәсеннән күтәренке кәеф белән чыкты. Чыгарылыш сыйныф укучыларына сынауларны тапшырырга вакыт озак калмады. 20 мартта бердәм дәүләт имтиханы вакытыннан алда бирүче башлана. Май азагында исә бердәм дәүләт имтиханы тапшыруның төп этабы старт алачак. Айгөл Моллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.
Учитель и воспитатель года – ежегодный районный конкурс, проводящийся Управлением образования. Целью конкурса является выявление, поддержка и поощрение талантливых учителей и воспитателей. Главное достижение конкурса – рождение новых, более эффективных методов обучения и воспитания, распространение передового педагогического опыта. Участники конкурса используют современные педагогические концепции и технологии, находят решения задач, ведущие к повышению качества обучения и воспитания. В рамках конкурса «Учитель года-2019» в районе с 5 по 15 февраля текущего года прошли конкурсы «Лучший учитель начальных классов 2019», «Воспитатель года-2019». В конкурсе приняли участие 8 воспитателей, 19 учителей, из них 5 учителя начальных классов. Сегодня я хочу, уважаемые коллеги, вот всех присутствующих в этом зале поздравить с победой. А уже значение данной победы, я думаю, каждый из вас определит сам для себя. Ведь конкурс наш, как высшая школа педагогического мастерства. И вы, уважаемые конкурсанты, в течение вот этих 2 недель были учениками данной школы. Вам посчастливилось там побывать. Я знаю, что в течение вот этих 2 недель вы соревновались. Соревновались не между собой, а соревновались сами собой. Если условно брать, то какими вы были вчера и какими вы стали сегодня. Вы сегодня, уважаемые коллеги, на целую ступеньку, профессиональную ступеньку поднялись вверх. Желаю вам крепкого всем здоровья, счастья, а самое главное – творческих успехов и ярких вам побед. По итогам конкурса «Учитель года-2019» победителем стал Филюс Зинатуллин, учитель биологии лицея села Нижнее Иркеево. А в конкурсе «Лучший учитель начальных классов 2019» победила учитель СОЖ имени Талгата Рахманова села Верхнеиркеево Лейсан Шарипова. По итогам конкурса «Воспитатель года-2019» победителем стала воспитатель дошкольной группы с села Старокиргизово Айгуль Шамсеева. Все участники муниципального конкурса профессионального мастерства «Учитель 2019» были награждены почетными грамотами Управления образования и призами профсоюза. В феврале месяце в городе Чехов Московской области прошло первенство России по армрестлингу. В составе сборной команды Республики Башкортостан боролись спортсмены нашей детской и юношеской спортивной школы номер 1 Тимур Мухаметов, Эльвир Нафиков, Амир Шикирьянов, Азали Усманова, Денис Хаков, Айнат Сафиуллин. Все они воспитанники тренера-преподавателя Айбулата Усманова, старшего тренера Республики Башкортостан по армрестлингу, тренера-преподавателя высшей категории. В соревнованиях приняли участие сборной команды всех федеральных округов России, городов Санкт-Петербург и Москва. Каждая категория была представлена большим количеством участников. Наши спортсмены показали хорошую борьбу среди юниоров до 18 лет. В весовой категории 50 килограмм Эльвир Нафиков занял 2-е место в борьбе правой и левой рукой.
По двоеборью занял первое место. Эльвир Нафиков не только добился выдающегося результата на данных соревнованиях, но и стал первым за последние 20 лет спортсменов Илишевского района, выполнившим норматив мастера спорта России. Показанный на соревнованиях результат позволил Эльвиру войти в состав сборной команды России и представлять страну на первенстве Европы в Греции и первенстве мира в Польше. Он также подтвердил норматив кандидата мастера спорта России. На сегодняшний день в секции армрестлинга занимается около 45 учащихся. Созданы все условия для занятий общей физической подготовкой и специальной физической подготовкой. На сегодняшний день подготовлено около 8 кандидатов в мастера спорта, и один Нафиков Эльвир выполнил норматив мастера спорта России. В дальнейшем планируем выехать на первенство Европы в Грецию, и осенью будем проходить в Польше первенство мира. Тоже туда планируем выехать. Среди юниоров до 18 лет в весовой категории 50 килограмм Тимур Мухаметов занял 3-е место. В борьбе правой рукой по двоеборью занял 4-е место. Я начал заниматься армрестлингом в 2013 году. В 2014 году я год не ходил, и в 2015 году я начал упорно заниматься. И в этом году я занял по России первое место. Я начал заниматься армрестлингом в 2014 году. После 2 лет подготовки я смог занять первое место на России и привезти 3 золотых медали. Мы занимаемся в ФОКе, и здесь есть все условия. Перед первенством России мы тренировались 5 раз в неделю. Главное, огромное спасибо нашему тренеру Айбулату Насиповичу за наши достижения. Мы очень благодарны за все его старания. Также этот тренажер он построил сам. В командном зачете Республика Башкортостан заняла 3-е место. Поздравляем наших спортсменов с победами и желаем им хорошей борьбы на следующих соревнованиях. Йөрәктән чыккан сүз йөрәккә ди халык. Курай каналында барган Йөрәк сүзе шигырь проектына югары Яркәйдәге районның модельле балалар китапханәсе дә кушылды. Проект Башкортстан Республикасы оешуының 100 еллыгына, Башкортстанның халык шагыйре Мустай Кәримнең 100 еллыгына һәм туган телләр көненә багышланды. Бәйге башкорт телен пропагандалау, популярлаштыру, милли мәдәниятне үстерү һәм өйрәнүгә кызыксыну тәрбияләү, сәләтле балаларны, яшьләрне һәм өлкәннәрне ачыклау максатында оештырылды. Бәйгедә барлыгы 40-ка якын шигырь сәнгатен сөюче төрле буын вәкилләре катнашты. Аеруча китапхана хезмәткәрләре һәм районның мәктәп укучылары актив булды. Бәйгегә җыелучыларны проектны район җирлегендә башлап җибәрүгә этәргеч булган, бар гомерен яшь буынга башкорт теле серләрен өйрәтүгә багышланган ветеран укытучы Галима Галиева. Шора кунаклары, жюри әгъзалары Йөрәк сүзе республика бәйгесендә тамашачы сөюен яулаучы Башкортстанның атказанган укытучысы Гөлфирә Әхмәтшина, Благовар районыннан хезмәт ветераны, мәдәният хезмәткәре, шагыйрә Өмми Камал Шәрәфетдинова сәламләде. Бөтәгезләр, был байрамда уңышлар теләйем һәргә. Шундый матур итеп килгәннәрегез өчен әле олы кешеләрнең дә булуы, бәләкәй генә балаларның да булуы шул хәтле куанычлы күренеш. Киләчәктә был безнең җылага әйләнеп китер һәм туктап калмас дип уйлайм. Фәнирә Ибраһимова киләчәктән кадр. Бер фильмдан кадр истә калган. Авыл кыры, ситтә, иң уста. Плакат тора, күмер менән язган, ираттар юк, бар да хугышта. Тагы кадр. Карап, ыгы-зыгы, тулкынлану кунган һәр йөзгә. Хатын-кызлар ярдәмгә улык булгай. Капитандар китә Себергә.
китеу хушлашулы күренештер фильм булып алдан үтәләр. Бүген бакһаң, һаман шулай икән. Авыл кала, ирдәр китәләр. Яуга түгел, Аллаһыга шөкер. Диңгезгә лә түгел, айга ла. Себер китә улар, бәхет эзләп, кара хакал йөрөтә кайдала. Авылдарга бүген ни булган һуң? Кисеп үткән сирме, давылмы? Сирдә түгел, ел явында түгел, өмет ташлап киткән авылды. Һәр чыгыш ясаучы башкорт теленең сихри көчен, куәтен, ямен тамашачыларга җиткерергә тырышты. Йөрәк сүзе йөрәкләрне өтте. Ул, капыл искән җилдәй, күңел төбендә көлгә күмелеп барган күмерләрне терелтеп, рухи учагыбызга җан өреп җибәргән кебек булды. Йыр әйтәм һинең хакында, ипле илештәр иле, сылтыр-сылтыр көй көйләгән көмеш илештәр иле. Мин хайран йөрәң яменә, күгендең төстәренә, һине өндә бер кат күргәс, мен кирдең төштәремә. Һиндә җиргә табыналар, табынмайдар Мәккәгә. Һиндә икмәк, иманга тиң, һиндә намус, мәртәбә. Егет елен сая һиндә, кызлар сибер, әдәпле. Бұл хакта һүз куертмайын, яшем үтү сәбәпле. Әгәр дә тиң бұл дөньяла җәннәт булга имештер. Ул мөгаен балы буя, ул мөгаен илештер. Гел имин бул, игелектә бул, ипле илештәр иле, сылтыр-сылтыр көй көйләгән көмеш инештәр иле. Ирһенгәнмен ошо ергә, ирһенгәнмен ошо илгә. Буен һаман шау Кыргызстан, уем йырым Башкортстан. Кайрылһам усаңдан, кайрылһам кусаңдан, талһыт калган бахыр куштай, инһит калган Башкортстан. Башкортстан курай иле, Башкортстан Урал ере, Башкортстан кумыт теле, Башкортстан кумыт сере. Ин һугышта сакта, кыштар һавак, кар буранлы булды, зәһәрле. Һине уйлап дер-дер калтырандым, кара күздән язга кадәрле. Гел күз алдымда булдым, һин гел еңә, бурандарга каршы бараһың. Билден карға бата, бүтәндәргә юлдар яраһың. Шулай бер төн мин далага сыктым. Елгә каршы юлһыз атланым. Үзем барам, үзем оран халам. Түз бала, әзем түзәрлек. Бына шулай Тезмә булып, бөтәһелә, төште исемә. Күрәһең, бер яйда кеше үҙенең әйтер һүҙен тейеш әйтергә. Васыятым юҡ һиңә, мираҫым юҡ. Өгөт алыр йәштән үткәнһең. Ҡалдығыҙ өс бөртөк. Bir başakta aralahin zorhan өлкәнһең. Әсәй, мине күптән еңгән булыр ине. Каршы елдә каты яралар. Һин тормаһаң әгәр калкан булыр. Хавыф менән мине арала. Бирешмәсе, зинһар, бирешмәсе. Терелә күр инде, әсәйем. Тағы бер аҙ ғына һинең ышығыңда хауыф-хәтәр күрмәй йәшәйем.
Seske at ilim, güzellerden güzel minin, Başkurtistan ilginem, bu atlardan küse kilgen, vay tarihli yirginem, Başkurt halkına has, buray mınları, menge tınlap kıymaklı, Başkurt yılları, buz ara tatlı yaşay, türlü halklar ilde, balkıptır kıyaş gümük, seske at şulay gilde, nagılı, mıngılı, ballıdır, Başkurt dilim, hingine, vurulanıp güleşem, Başkurt dilinden mindir. İnlerimde men sakırımdar, men şatlığım minin, men kaygım. Көңілімде көпмеген кәр кеңілік, ауылыма қайттым мен тағым. Тойды менің яна аяқтарым, туған ердің топырақ елігін. Алып қайттым хине, үйімдің ең қойнарым, ең ұлығым. Уралым, Уралым, күгәреп ятқан Уралым, нұрға сулған түбәһе, күккә ашқан Уралым, һине мақта ердарым, һине даңна ердарым, төнөн күккә ай калһа, алтындай балкый Уралтау, көндез күккә көн калһа, көмештәй балкый Уралтау, битләрендә Уралтау, камыштай карагай урманың, итәгендә Уралтау, баластан болын кырдарым. Кайтам, кайтам, йырдарыма кайтам, калыптыр һин гүзәл башкалам. Мин һеҙле бит бер ни булма һиңә, һин кайтырһың минән башкала. Мин юк башкаса булмай. Мин тупрактан ердән яралган, ердә туып үсеп, ердә аунап, ердән йыеп янем, ер алган. Бер көн күкте, зурдан һыуда тере, ирдә тере илгә кушылһа, нимәсен яшәй ердә кеше? Етмәс бала, озмас кош булһа, һинең бәхтең һуң кемгә кирәк? Үз оямды гына кайгыртһам, кайгылы ул бәхет, вак бәхетте, бәхетте алып ыргытһам, ил бәхете менән бәхетле була, ил кайгыһы менән кайгылы, иң зур бәхетһеҙлек булыр ине, шул кайгыдан миңа айырылыу. Һәйкәл тора, имеш гөләйҙәр, был билдәһеҙ һалдат һәйкәле. Билдәһеҙме ошо баҡыр кеше? Билдәһеҙме хәтер әйт әле? Атаҡаға күтәрелдек бергә, юға һуҡты әжәл бер мәлде. Ваҡытлыса йәнә терелдем мин, ул мәңгелек һуңға әйләндем. Ҡаршыһында түтәл гөлдәр, изге ялҡын булып яналар. Баш өҫтөндә тауҙан ҡоштар һайрай, эргәһендә һайрай балалар. Артында уның сал бер ҡатын, ил инәһе үлдер моғайын. Нисәмә йыл инде өнһөҙ илай, һалҡын ташҡа терәп моңлайын. Еңеү, ҡояш балҡый бер битенән, бер битендә моңсу ай һаман, бер күҙенән шатлыҡ нуры һиблә, бер күҙенән әсе йәш тама. Һорайҙар, бәхетлеһеңме? Бәхетем үҙем менән. Серһеҙ түгел, сере лә бар. Уныһын үҙем беләм. Үтә ғүмер, әллә ниндәй үрҙәргә өлгәшмәнем. Һоҡландым кеше эшенә, кешенән көнләшмәнем. Һандуғас һайрар баҡсала, тын тормай, өндәшмәнем. Һоҡландым мин ғашиҡтарға, һоҡландым, көнләшмәнем.
Нәрсе кылмай, сабыр көттем. Язмыштың өләшкәнен. Хакландым мин Дахидарга. Дахидан көнләшмәй, көнде күреп куанудан. Иркилде күз яшьләрем. Хакландым мин был дөньяга. Дөньяна көнләшмәнем. Булган бәхет үзе менән. Ризаларга эшнәмен. Хакландым бәхетләргә. Хакландым. Бәйгегә тамашачының хис-тойгылары ургылып торган чорада бәяләмә әгъзаларына да эшләүе җиңелдән булмагандар. Әйткәндәй, бу авыр да, җаваплы да бурыч чора кунакларына һәм Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәис Хәбибовка йөкләтелде. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Шушы кадәр арагызда олылар белән бер рәттән яшьләрнең булуы, шушы кадәрле куанычлы хәл. Димәк, әле телебез, илебез, көнебез бетәргә таба түгел, Аллага шөкер. Мең рәхмәтләр сезгә. Әниләрен ияртеп, әниләре шул кадәрле чын йөрәктән балалары өчен хафаланып, әниләре килгәннәр күп. Аларга бик зур рәхмәт. Әниләре белән бергә чыгыш ясаганнарга бик зур рәхмәт. Иң югары гран-прига Түбән Яркәйдәге лицейдан Руслан Валькаев лаек булды. Карабаштан Акмаловлар гаиләсе, Базытамактан Рәмзия Халикова, 1-нче гимназиядан Ойгөл Гамбарова 1-нче урынны яулады. Түбән Яркәйдәге лицейдан Фәрхат Исламов, 4-нче мәктәптән Лияна Нигъматуллина, Базытамактан Фәнзүмә Янгирова, Үрмәттән Илнара Кадраева, Югары Яркәйдән Гөлназ Карамова, Ишкардан Илнара Ризванова 2-нче урынга чыкты. 1-нче гимназиядан Нурия Гыльмуллина, Иске Күктаудан Анастасия Мусагитова, Андреевкадан Гөлназ Семенова, Түбән Яркәйдәге лицейдан Азалия Кашбуллина, Ябалактан Гыйззәтуллина гаиләләре 3-нче урынга иреште. Шулай иң өлкән шигырь сөйләүче дип Базытамактан 68 яшьлек Рәмзия Халикова, иң бәләкәй шигырь сөйләү остасы дип 6 яшьлек Айгүзәл Янбердина билгеләнде. Шулай бу көнне айрым шигырь сөйләүчеләр кунакларның шәхсенә бүләкләре белән тәбрикләнде. Чараны оештырып, җанлы һәм эчтәлекле итеп китапханәче Әлфирә Алидова алып барды. Киләчәктә бу бәйге районыбызда юлага әверелер. Шигырь сөйләүчеләр район җирлегендә генә түгел, республика дәрәҗәсендәге ярышларда катнашу бәхетенә ирешер. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. На сцене районного дворца культуры состоялся 10-й юбилейный чемпионат КВН на Кубок главы администрации Илишевского района. На сцене выступили 19 команд. В номерах участников игры был виден творческий и креативный подход. В зале царила позитивная атмосфера. Было много смеха, радости и веселья. Большую поддержку оказали зрители, пришедшие поболеть за свои любимые команды. Момент действительно юниор-лиги. Юниор. Зажигай, Беркей! Гуляй, КВН! Мы поздравляем всех с 10-летием! А мы начинаем! Миниатюра «Счастливый билет». Ильдан, танцуй! Опять что ли? Ну не хочу танцевать, это челленджик, меленджик. Нет, Марат, пожалуйста. Да танцуй ты, чё ты? Ну, Марат! А танцуй, говорю. Марат, давай я. Давай тогда. Давай. О, вот же, молодец, красава, брат. Вот же, вот тебе путевка в Москву, держи вот путевка. Марат, смотри, как я умею. А все же не надо. Да не надо, что
Серьезно? Да, серьезно, смотри-ка. Это что такое, брат? Это что за обезьяна вообще? Ну, не знаю. Чего не знаешь? Это... Ну, мне нравится. А что тут нравится? Смотри. Ну, пати миллиардер. Сама миллиард зарабатывает. Как это такое? На гелике катается. Нормально? Ну, если присмотреться, то красивая, да. Данил! Что? Да тебе что ли там сову увидел? Посмотри, что это значит. Сову? Да, сова вот так. Глазки так и вылетала прям. Давай посмотрим, что Давай. Что это здесь? Да. Это точно сова была? Да, сова, что? Ну, не попал, братан. А что? Ну, сова это болезни там, неудачи, счастье. Это, кажется, ворона была. Давай посмотрим. Да нет, Давай. смотри. Случай во дворе. Диана! Да что случилось? Я тут. Мужик! Любимая музыка. В честь десятилетия юниор-лиги Илишевский район КВН мы приготовили сюрприз. Поздравления президентов! Hello, peoples! А я хочу поздравить вас с этим прекрасным праздником КВН. Сколько букв, но сколько эмоций. Уважаемые жюри, я хочу вас попросить. Автоген уже который раз приезжать на КВН, но еще ни разу не получать кубок. Может, решить этот вопрос как-нибудь? Я что, зря приехать, что ли? США — это не Соединенные Штаты Америка, а смешные шутки Автогена. Верьте в США, любите США. I love КВН. Алло, да, Дима. Алло, Владимир Владимирович, вы скоро? Да, я уже подлетаю. Ага, хорошо, ждем вас. Здравствуйте, уважаемые господа. Вот уже 10 лет мы празднуем этот праздник. Это же не просто праздник, а празднище. Уважаемая Рима Расуловна, вот уже долгие 10 лет вы здесь стоите и делаете вид, что вам смешно. Спасибо вам за это. Но, как говорится у нас в народе, КВНом заниматься — это вам не налоги платить. Тут здоровье надо. Люблю вас, мои дорогие. Ассаламу алейкум. Уважаемые
гостя, жюри и другие. Поздравляю всех вас с этим замечательным днем десятилетия КВН юниор-лиги Илишевского района. О, Рибарасуна, ха-ха. Здраво. С праздником вас! Я уже 10 лет наблюдаю за вашей программой. Я еще не разочаровался, да. И в честь этого у нас есть подарок небольшой. Вынеси, давай, вынеси, да. Вот, ага. Вот, от души, да, вам это вам. Как говорится, ни пуха, ни пера всем, ни денег, ни машины. Как вы живете, я не понимаю. Короче, удачи всем. Спасибо. Нам не страшна химия. Мы привыкли к запаху краски. Да не я, что? А что ты можешь рассказать о себе? Ну, давайте вернемся в маленький детство. Каждый раз я вспоминаю детство, помню это место. Носил его, но он отказался. С того момента стали расти щеки, а не тело детства. Вадим, куда делся Вадим? Вадим – это тот человек, который исчезает куда-то в самом начале и появляется лишь в самом конце. Шамиль, пару слов о себе, пожалуйста, хорошо? Здрасте. Меня зовут Шамиль, и несколько лет назад, кстати, о времени, когда специальная теория относительности столкнулась с квантовой физикой и теорией корпускулярно-волнового дуализма, она описывает трехмерного пространства и времени и базируется на плоском, то есть... Здравствуйте, меня зовут Денислав, я представитель компании «Рефлэш». Давайте я вас ознакомлю с нашей продукцией. Смотрите, этот аромат специально. Денислав, ты чего можешь нас извинять? Денислав – наш молодой предприниматель. И порой его так заносит, что нам бывает трудно его остановить. У вас все еще хорошее настроение? Тогда мы идем к вам! Представьте урок танцев у математиков. Итак, позиция тангенс, позиция котангенс, позиция синус, позиция косинус. А теперь комбинация тангенс-котангенс. Раз, два, три, четыре. Комбинация синус-косинус. Раз, два, три, четыре. А теперь по формуле. А теперь маленькая сказка. Вы слышите это чудное пение? Я хочу увидеть этого искусного певца. Selam kızlar. Aysalı, benim nazlı gülüm, şaşagül bağrım yüreğim. Senin biteli karolatiyen, seni minga kiyovga biriga kuştu. Что он говорит? Он хочет взять тебя в жены. Килей de benim yoruma, ben sana kilin yavluğunda ileyim. Я не хочу себе маленького принца. А я хочу. Блин, не попал.
мной, только немножко их перефразировав. Умные ребята никогда не будут умолять жюри дать им гран-при. Они просто возьмут и унесут его сами. По итогам игры кубок завоевала команда СОЖ имени Талгата Рахманова. Участники игры и зрители зарядились положительной энергетикой. КВН – это игра. КВН – это творческое развлечение высокого уровня. Это и соревнования, это и эстрадное представление, и борьба интеллектов. КВН – это просто здорово. И уж если ты им заболел, то это навсегда. Меховой центр «Дианор». Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхнеиркеево в Новом рынке. Меховой центр «Дианор». Все по 100. В цокольном этаже здания «Магнит» у дома открылся новый магазин. В большом ассортименте здесь имеется трикотаж, футболки, платья, рубашки, лосины, халаты, туники, колготки с начесом и носки, шапки детские и взрослые, а также детская одежда и необходимые товары для дома. Мы ждем вас каждый день с 9 до 19 часов без перерыва на обед и выходных по адресу улица Пушкина, 7/1, здание «Магнит» у дома, цокольный этаж. Магазин «Все по 100». Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес – Верхнеиркеево, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Меховой центр «Дианор». Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхнеиркеево в Новом рынке. Меховой центр «Дианор». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Хәтер рубрикасы. Кеше гомере йолдыз кебек атыла да сүнә. Кадер авылында туып үскән, югары яркәйдә гомер кичергән. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, яраткан, яшәү мәгънәбез булган тормыш иптәшем, әниебез, дәвәниебез, Мәйсәрә Алтав кызы Хәертинова 2 март көнне безне мәңгелеккә ташлап китте. Әгәр исән булса, агымдагы елның 9 маенда 67 яшен билгеләр идек. Безнең кадерлебез гомере буе район үзәк дәваханәсенең регистратура бүлегендә эшләп, хаклы ялга чыкты. Эшендә ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Әтиебез Фәнис Шакирҗан улы белән тату гомер кичереп, 2 бала тәрбияләп үстереп, икебезне дә башлы, күзле иттеләр. Әниебез бик ярдәмчел, изге күңелле, олы йөрәкле, кешелекле, шат күңелле, аралашучан, тормыш сынауларына бирешми торган көчле рухлы, безнең өчен җанын бирергә әзер торган изге зат иде. Кинәт кенә авырып, ул безне мәңгелеккә калдырып китте. Аның юклыгына күңел, йөрәк ышанмый, һәр вакыт яныбызда кебек. 1 минутка да онытмыйбыз, бик нык юксынабыз, сагынабыз. Синең хактагы якты хатирәләр безнең йөрәкләрдә калдылар. Син булмагач өйнең яме бетте, моңсуланып калды дөньялар. Бик нык иртә киттең арабыздан, югалтулар авыр һәр чакта, күңелләрең синең изге иде, урыннарың булсын оҗмахта. Кадерле безне соңгы юлга узатудагы ярдәмнәре, авыр кайгыбызны уртаклашканнары өчен район үзәк дәваханәсе коллективына, баш табиб Разида Гатаулинага, Башкорт аграр технология колледжы коллективына, аның директоры Наил Әхәдуллинга, авылдашларга, туганнарга, күршеләргә, дусларына, узатырга килгән һәр кешегә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Барысына да озын гомер, исәнлек, саулык, тыныч көннәр, аяз күк йөзе телибез. Ходай Тәгалә рәхмәтеннән ташламасын. Изгелекләрегез үзегезгә әйләнеп кайтсын.
Кадерлебезнең караңгы гүре якты, урыны оҗмакта, авыр туфрагы җиңел булсын. Газизебез тыныч йокласын. Тормыш иптәше, балалары, оныклары. Меховой центр «Дианор». Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхний Иркеево в Новом рынке. Меховой центр «Дианор». Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес – Верхний Иркеево, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Живи, я кому сказала? И так из-за тебя опаздываем. Еще раз меня из-за тебя в школу вызовут. И в кого ты такой пошел? Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Специалисты телефона доверия окажут психологическую помощь родителям и их детям. Воспитывать сложно, позвонить легко. Меховой центр «Дианор». Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхний Иркеево в Новом рынке. Меховой центр «Дианор». Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес – Верхний Иркеево, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Бүгінгі тапшыруыбыз тамам, сезгә тик уңышлар, бәхет һәм иминлек юлдаш булсын. Киләсе очрашуга кадәр сау булыгыз.